хәзер Россиянең иң матур шәһәрләренең берсе Түбән Новгородта. Аның тарихи өлешендә, Кирмәндә, Идел белән Ака кушылган урында. Ай, матур илләре, Нижгар якларыннан без. Нижгар якларыннан без, йөрәкләрне киңәйтә безнең кыска киебез. Нижгарга килегез пәрәмәч ашарга. Әйе, нәкъ менә милләттәшләребез пешергән пәрәмәчләрдән авыз итәргә. Түбән Новгород шәһәренең үзендә татарлар саны 10 меңнән артык. Ә без исә кайчан гына килсәк тә аларга кадерле кунак, зурлап каршы алалар. Рәхмәт сезгә. Бүгенге тукталышыбыз Түбән Новгород өлкәсенең татар милли-мәдәни мөхтәриятендә. Ул 2004 елда барлыкка килә, ә аңа кадәр туган як оешмасы эшләгән. Рәзилә Әхмәдуллина биредә татар мөхтәриятенең беренче көненнән үк. Автономияне булдыручы кешеләр, алар мәчеттәге имамнарыбыз иде безнең. Ул вакыттагы Дамир хәзрәт Мухиддинов, Гаяз хәзрәт Закиров, Умәр хәзрәтләр тәкъдиме белән булды бу. Һәм инде менә шул туган як оешмасы ул безнең автономиягә кирде була. Без зурайдык, киңәйдек. Ул вакытта ишеп китеп, менә безнең Диния нәзарәте рәисе Гаяз хәзрәт Закиров шул ук вакытта автономияны да җитәкләде. Һәм 10 ел дәвамында безнең имам кешебез 2 оешманы алып барды. Гаяз хәзрәтне рәхмәтләп узатып, аның урынына 4 ел дәвамында эшләде безнең Надир Мансурович дигән кеше. Ә хәзерге вакытта инде декабрьдән бирле башкарма директор булып эшләп килгән Рамил абый Салихҗанов. Вот безнең бит срок кала бара, минем тагын вот 1,5 года. Кирәк яң кешеләр, яң яшьләрне кирәк, чтобы яңа күреш килсен, взгляд, чтобы на эти дела, чтобы яшьләр вакыт ярдәмгә килә, яратып эшлиләр. Аларны без тоже выдвигаем общественная палатада, депутатлыкка выдвигаем. То есть алар не просто гына киләләр инде әле, алар осознанно киләләр яшьләр. Мөхтәриятның яшьләр бүлеге бар. Бүген аның белән Түбән Новгород шәһәрендә туып үскән Динар Хәлимова җитәкчелек итә. Әтием алып килде. Кичкенәдән татар эшләрендә катнашып йөрдем. Җырларга, биергә яратам ди ул. Бу оешма аны гаиләле дә итә. Сөләйман исемле егет белән 1 ай элек никах укытканнар. Бүген максатлары өлкә буенча яшьләрне бер йодрыкка туплау, төрле юнәлештә эшлиләр. Әнә Дзержинск шәһәре яшьләре белән уртак хореографик композиция әзерләгәннәр. Biz birge Nijgarlar ансамблен эшләдек, шундый вот эшләр. Гомумән, монда яшьләргә зур проектларны ышанып тапшыралар һәм иң куанычлысы, алар аны җиренә җиткереп, ахырга кадәр башкарып чыга. Түбән Новгород шәһәрендә хәзер татар аллеясы да бар. Ул 2019 елның 17 маенда ачыла. Аллеяның нәкъ менә шушы урында булуы бер дә юкка гына түгел, чөнки 80нче еллар башына кадәр биредә татар яшьләре җыелган. Алар үзара таныша, очраша, сөйләшә торган җир була бу. 90нчы еллар башыннан нәкъ менә шушы паркта, аллеяда милли бәйрәмебез Сабан туе уза. Һәм тагын беләсезме, без нәрсәгә игътибар иттек? Биредә милли рух өстенлек итә. Хәтта менә шушы утыргычларда да милли бизәкләр. Аллеяны төзекләндерү, исемен рәсмиләштерү өчен 4 ай вакыт кирәк була. Барлык документ эшен Данил Латыпов алып барган. Тумышы белән Татарстанның Чаллы шәһәреннән. Казанда университет тамамлый. Эш буенча Түбән Новгородка килә. 2017 елдан татар мөхтәрияте әгъзасы. Иногда я здесь приезжаю, и что интересно здесь видеть, как прохожие останавливаются, читают эту скамейку, еще раз осматриваются, садятся на скамейку, чтобы отдохнуть, и ты здесь испытываешь какую-то гордость. И, как я уже отметил ранее, сплоченность нашего народа татар, она вот показывается в таких вроде бы как мелочах, но на самом деле это благое дело. Шулай ук биредә Дон аллеясы да урын алачак. Анда Түбән Новгород өлкәсендә туып үскән танылган шәхесләр күрсәтеләчәк. Гомумән, җирле мөхтәрият татарларны таныту өчен уңышлы корган. Бердәмлегебез нәтиҗәсе диялар. Бүген мөхтәрият төбәктә иң көчле милли оешмаларның берсе. Үз биналары булган бердән-бер берләшмә. Аллаһка шөкер, иркенләп утырабыз. Бу безнең рәисебезнең бер урынбасарының бу бинасы. Валерий Павлович Камальдинов дигән бөтен яклап булышырга тырыша, һәм ул менә безгә 3 бүлмә бүлеп бирде. Финанс яктан зур тоткабыз. Һәм инде ул безнең шәһәр администрациясе белән безнең арадашчы.
тагын безнең әле бер зур эшебез бар икән, шушы Валерий Павлович ярдәме белән инде команда безнең региональ автономия дуслык йорты булдыру буенча йөри. Эшләргә шартлар булгач күңелдә үсә. Инде 9 ел дәвамында өлкә күләмендә Татар милли иҗаты фестивале уза. 30 елдан артык сабан туйлар үтә. 2014 елдан Нижгар татарлары дигән журнал чыга. Елга 2 тапкыр. Менә хәзер 15-нче номерын әзерлибез. 100 битле. Монда безнең интервьюлардан алып халык үзе язган әйберләр. Монда нәрсә генә юк. Әгәр менә мондагы мәгариф министры белән ясыйбыз икән интервью, Татарстанныкы белән параллель ясыйбыз. Мәдәният министрлыгы белән ясыйбыз икән, Татарстанның мәдәният министрлыгы интервью бирә. Өлкә буенча татарлар саны 44 мең, 34 татар авылы, татар оешмалары да берничә. Аларны җыеп берләштереп тоту мөхтәриятның төп вазифаларыннан берсе. Без килгәндә аларда кунакта Дзержинск татарлары вәкилләре иде. Бездә татар теле укытыла. Безнең бар үзәгебездә бар музей, татарлар музее бар. Укытылалар, бездә араб теленә өйрәнәләр, балалар көрәшкә йөриләр. Бездә төрле чаралар уздырабыз. Рынкатноуда булган һәрбер ярышларда, чараларда без бик актив катнашабыз. Алар белән зур без элемтәдә торабыз. Татар мөхтәрияте бүген милләттәшләребезгә зур терәк. Без бер гаилә ди алар. Һәркем бирегә йөрәк чакыруы, күңел кушуы буенча килә. Шул халкым өчен, татарлыгым өчен әйтсәләр, утка керәмен, суга дисәләр, суга керәмен. Мин үз телемне бик яратам. Киңәнәм, горурланам. Минем аркамда, артымда кешеләр бар. Мин үз кешеләремә, кайсыларына мин сорау бирергә магу, килеп кай вакытта кайгыларым турында сөйләргә магу. Семьям, милләтем. Вот Бергә һәм бердән булганда күңелле дә, эшләр дә гөрләп бара шул. Гөлия Садыкова, татарлар, Түбән Новгород шәһәре. Мин татар дим.